Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәл акыйбату лил муттакин, вассалату вассаламу аля расулихил кәрим Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан сорыйк тапшыруы. Сездән килеп ирешкән сорауларга шушы студиябездә имамнарыбыз, остазларыбыз, хәзрәтләребез белән җавап таба торган тапшыру. Бүгенге тапшыруыбыз да иншалла файдалы үтсә иде. Әле андый сорауларыгыз иншалла бардыр, җибәрегез, аларны да иншалла җиткеребез. Бүгенге тапшыруыбызга килгәндә инде, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бездә студиябездә кунакта Татарстан мөфтиебезнең мөхтәсибләр белән эшләү буенча урынбасары, шулай ук Казаныбызның Кабан арты мәчете имам-хатыйбы, яраткан хәзрәтебез, без инде баш мөхтәсибебез әйтик инде Татарстан буенча дип әйтик инде, Равил хәзрәт Зөфәров. Равил хәзрәт, әссәләмү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Алейкум сәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгалә тел ачкычлары бирсә иде. Амин. Шушы тапшыруыбыз файдалы булса иде үзебез өчен дә, тамашачыларыбыз өчен дә, иншалла. Беренче сораудан башлыйсы килә. Күп балалы әни яза безгә. Мин күп балалы ялгыз әни. Миңа күп балалы гаиләләргә йорт төзү һәм сатып алу өчен ипотека алырга тәкъдим иттеләр. Мин ризалаша аламмы? Без инде күп еллар арендага алынган фатирда яшибез. Үз фатирыбызны булдырырга телибез, дигәннәр. Бисмилләһ, вәссәләтү вәссәләмү аля Расулилләһ, вә аля әлихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Инде, әлбәттә, мондый сорауларга, гомумән сорауларга җавап алдыннан Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисен дә искә төшерәсебез килә. Әсраакум иләл фәтва, әсраакум илән нар. Фәтвалар бирергә ашыкканыгыз, бөтен сорауга җавап бирергә ашыкканыгыз, тәмугка ашыкканыгыз, ди Аллаһы Тәгалә сакласа иде. Шул җавапларыбыз да файдалы, хәерле, динебезгә туры килгән, Раббыбыз Аллаһ разый булган җаваплардан булса иде. Амин. Әлбәттә, бу мәсьәләгә килгән вакытта ипотека дигән сүз белән инде хәзер җырлар да җырлыйлар. Адәм баласы кая барырга белмәгәч җырлап та җибәрә. Әлбәттә, тормышта, хәятта күрәбез һәм инде әлбәттә бу сүзне уңай яктан беребез дә уңай яктан кабул иткәнебез юк. Чөнки аның асылы да рибачылык, процент, кредит, әллә нинди шундый матур сүзләр белән аталып, тормышка, хәятка үтеп кергән нәрсә. Ни кызганыч инде, ничарадан бичара адәм баласы аңа да керешә, аңа да ала. Аллаһ Раббыбыз безләрне гафу итсен, кичерсен, ярлыкасын. Шундый мөшкиләтләр, хәятләр турып, туып тора. Әлбәттә, йортларга, фатирларга бәя бик зур. Бик зур, аны да беләбез, тормыш хәятта. Шуңа мөэмин мөселман һәрвакыт уяну белән булсын дигән кебек без тормышыбызны ихтыярдан башлыйбыз. Шул ук иртәнге намаз булсын, укыргамы, укымаскамы. Беркем дә карап тормый бит инде. Беркем дә мәҗбүр дә итми. Шәригать патрульләре дә юк бездә. Канун буенча да динеңне тотсаң, тотмасаң, намазыңны укысаң, укымасаң, рузалы булсаң, булмасаң, Аллаһы Тәгалә кушканнарга илтифат итсәң, илтифат итмәсәң, тыйганнардан тыелсаң, тыелмасаң, барыбер кебек. Әмма ләкин, әлхәмдүлилләһ, Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм безләр хакында бит искә алып сахабаларына сөйли иде. Мин кардәшләремне сагынам, диеп. Расулыбызны күрмәгән хәлдә без ияргән халык. Аның сүзләрен ишетмәгән хәлдә, Аллага шөкер, ишеттек, буйсындык, дип ияргән халык. Һәм дә горурланабыз. Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сагынып безләрне искә ала иде. Һәм инде тормышта, хәятта төрле хәлләр, әхвәлләр була. Бөтен мәсьәләне дә, мәсәлән, бер төрле җавап та биреп бетереп булмый. Мәсәлән, Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм заманына карасак, бер төрле сорау белән бер төрле кеше килсә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аңа бер төрле җавап биргән. Шундый ук сорау белән икенче төрле кеше килсә, Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аңа икенче төрле җавап биргән. Теге халкыбызда да мәзәк тә булып йөри бит. Ә хәзрәткә бер кеше килеп бер нәрсә сорагач, аны җепләп дөрес дип әйтте, ди. Икенчесе килгәч, аңа да дөрес дип җепләп куйды, ди. Шуннан түзә алмаган абыстай, ди, чаршау артыннан чыкты да, Соң, хәзрәтем, нәрсә инде бу? Аңа да дөрес дип әйттең, моңа дөрес дип әйттең, дигәч, синеке дә дөрес дип әйтте, ди. Шулай дип җавап бирде, ди. Шуңа инде, әлбәттә, без беләбез, Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә процентка бирүне дә, алуны да харам иткән, тыйган. Аллаһ Газзә вә Җәллә Коръәни Кәримдә моны тасвирлады, тиңләде Аллаһка һәм Аллаһка сугыш ачканнарның мисалы белән. Ягъни акыллы кеше кем инде әйтер, галәмнәрнең Раббысы Аллаһ Тәгаләгә каршы сугыш башлыйм диеп. Ягъни моның бөтенләй инде чыгырдан чыккан булырга кирәк бу адәм баласына. Әмма ләкин бу нәрсә шулай тиңләнде. Һәм Аллаһ Азза вә Җәллә дә кыямәт көндә боларның халәтләрен, ягъни шул халәт белән, ягъни моны хәләл күргән, якын күргән инде адәм балаларын инде шайтан буып ташланган хәлдә кубарырлар диеп, үзләренә аерым бер мисал белән Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә хәдисләрдә әйтә. Куркыныч нәрсә, караңгы нәрсә, авыр нәрсә. Әлбәттә, бу кешегә дә һәлакәт китерә торган нәрсә, беләбез, чөнки син ала торган фатирың инде шул акчага тагын бер фатир алып була торган нәрсә бит инде ул. Бик зур сумма. Ничә еллар буе кабала. Раббың Аллаһ исәнлек бирәме әле, саулык бирәме икән, тормышны, хәятны алып барырга түлисе дә бар. Бүгенге көнең, киләсе көнең бүген кебек булыр микән, килер микән сиңа тиешле ризык түли алырсың микән? Һәм инде бу мөселман кешенең һәрвакыт моны эшләсә дә күңелен тырный бу нәрсә, кимчелекле, хәерсез гамәл. Шәригатебездә килгән вакытта да шул нәрсә, шул, шул мәсьәлә. Шуңа да Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә бу хәлләрдән ерак кылса иде. Әмма ләкин һәрбер кешегә карата диннең сыгылмалыгы, индивидуаль булуы да, әлхәмдүлилләһ, һәрбер кешегә карата инде җавап та мөфтиләребез тарафыннан, казыйларыбыз тарафыннан дикъкать илә үлчәнеп бирелә. Һәм инде килгән вакытта бүген аның формалары да бар. Мәсәлән, социаль ипотека, ягъни шәригатебезгә, әлхәмдүлилләһ, муафик булган шундый төрләре. Булсын инде ваклап теге рассрочка дип әйтәләр, бүлеп түләү булсын, андый ысуллары да бар. Әни кардәшләребез күрә, харамга кергәнчә, хәтта аның суммасы зуррак булса да, күңелем тыныч, Раббым Аллаһ каршында йөзем ак булыр, иншалла, диеп, ягъни шул нәрсәгә керешә, шул нәрсәгә ала. Ягъни мондый нәрсәләр бар. Гомумән, шәригатькә килгән вакытта динебез исламның шундый сыгылмалы булуы, табигый булуы җәмәгать таң калдыра. Гомумән, алып карасак, ул бер аксамнары, аның бүлекләре бар. Мәсәлән, зарурия бар. Бар мохтаж, бар зиннәт әһелләре. Зарури кеше, мәсәлән, алсак, зарури кеше бөтенләй торырга мөмкинлеге юк. Йорты юк, нәсәбе юк, бер нәрсәсе юк, түбәсе юк. Бер каян да алырга мөмкинлек юк. Бу мәсьәләдә дә дикъкать иләнеп, каралып, бу кешегә бәлкем бер төрле теге тулаем әйткәндә түгел, индивидуаль булган рәвештә аңа инде бу нәрсә ярыймы, юкмы дип җавап бирелергә мөмкин. Мохтаҗ кеше, мәсәлән, йорты бар, ләкин сыймый, ишелә башлаган, яңартырга кирәк. Аңа да каяндыр мал табырга кирәк. Эшли, мәсәлән, аның машинасы бар, утырып йөри торган. Ишелә башлады, искерде, вакыты чыкты, череде, яңартырга кирәк. Чөнки ул аның тормышын, хаятын алып барырга, ул мохтаҗ бу нәрсәгә. Бу очракларда инде бер төрле инде галимнәребез хаслап кешегә бәйләп, аның тормышын, хаятын өйрәнеп, аны тыңлап, аны тикшереп бер төрле җавап бирергә мөмкиннәр. Кистереп, сиңа барамы, бармыймы диеп. Әмма ләкин кеше зиннәт, тагын да матураю. Мәсәлән, ике катлы йортта яшәп ята. Салды бит күрше өч катлыны. Миңа да кирәк. А, күршенең машинасы автобус хәтле, зур чүмәлә хәтле. Миңа зуррагын, кәттәрәген алырга кирәк. Ягъни шул юллар белән инде керешеп китә икән, ул вакытта кешене бөтенләй аңлап булмый. Аңлап булмый. Юк кына нәрсәне дә инде ул кредитка ала икән, ала икән. Яисә кесә телефоны ала икән. Аның тормышы, хаяты шул нәрсәгә туры килми, әмма ләкин кемдер каршында шуны күрсәтергә кирәк, мактанырга кирәк. Ягъни шулай итеп ала икән, бу бернинди кыссага сыя торган нәрсә түгел. Кемнедер аңлап була ул мескен, мохтаҗ, кая барып бәрелергә белми. Туганы да юк, акча да ала алмый, хезмәте дә юк, кәсебе дә юк, аптыраган йөдәгән, аптыраган үрдәк ди, арты белән суга чума ди. Ләкин тегеләрен аңлап булмый. Аңлап булмый. Шуның өчен инде тулаем алган вакытта кредит, ипотеканың харам икәнен беләбез. Әмма ләкин инде кемнеңдер хаслап җавап ишетәсе килсә, ул турыдан-туры белгечләргә мөрәҗәгать итеп сорарга тиешле. Һәм дә Раббыбыз Аллаһ ерак кылса иде бу халәтләрдән. Көч мәдәт бирсә иде, мөмкинлек бирсә иде, әлхәмдүлилләһ, аякка басып, менә бу ханымга да балаларын тәрбияләп, әйе, бу дөнья бит инде күпме генә аны сипләргә теләсәк тә, бер яктан ишелә, бер яктан ямасак, икенче яктан ертыла. Сынау йорты. Аллаһ Раббул Гыйззә ризыкны да үлчәп бирә. Ләкин анда да иншалла хәер, әмма ләкин безнең иң теләгәнебез ахирәттәге йортыбыз. Аллаһы Тәгалә ахирәт йортларыннан безләрне мәхрүм итмәсен. Амин, шулай булсын. Чыннан да безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз Татарстаныбыз буенча гомумән 9 яки хәзер инде 10 әйләнде бугай, 10 казыят бар. Казаныбызда казыятлар эшләп килә, әлхәмдүлилләһ. Һәм нинди генә сорауларыгыз булса да, инде үзегезнең төгәл кешегә чыгарырга ярамый торган сораулар булса, казыйларга бара аласыз, төгәл үзегезгә җавапны иншалла бирерләр. Без чөнки юнәлеш бирсәк, менә бездән киңәш шул инде, бу мәсьәләдә булсын, башка мәсьәләдә булсын, андый шәхси мәсьәләдә барыгыз казыйларга, иншалла. Безнең Равил хәзрәт үзе дә казый булган кеше үз төбәгендә. Хәзер инде, әлхәмдүлилләһ, менә Казаныбызда безгә тагын да якынрак. Хәзрәт, инде икенче сорау. Йорт өчен үткәрелгән ашны, йорт алабыз бит инде, мәсәлән, һәм ел саен аш үткәрергә тырышып барабыз. Менә йортка ашны елга ничә теге тапкыр укытырга кирәк? Елга бер укытырга җитәме дип сорау биргәннәр. Гомумән, йорт ашы дип әйтик. Нигез ашы дип тә килә бит әле ул. Нигез ашы. Гомумән, Алла Раббыбызның рәхмәте, фазлы карамы илә, әгәр дә мондый мәҗлесләребез хәерлеккә нигезләнгән икән, туганлыкны, кардәшлекне ныгытуга нигезләнгән икән, күрше хакларын хаклауга нигезләнгән икән, Аллаһ Раббыбызның ризалыгына омтылуга нигезләнгән икән, ни хәтле еш үткәрә аласың, шуны хәтле яхшы. Шуны хәтле яхшы. Чөнки бу хәлне күрә. Менә бүгенге көндә бит инде без беләбез, кафеларда шундый ян кырмалар төзеп куялар, анда да уза. Әлбәттә, ул яхшы. Күрәбез. Кеше килә, Аллаһ йорты мәчеткә бәйләнә, якыная. Әмма ләкин нигездә укыткан үзенә күрә бер нигездә укыткан. Ул үзенә күрә кешенең хезмәте киргән, маңгай тире тама, әниләребез, апаларыбыз, хәләл җефетләребез тырышып ризык әзерли. Әвәрә килә, кемдер өстәл кили, эскәмия куя, сәке куя, алай итә, болай итә, әзерләнә, кунаклар чакыру, дәртләнеп көтү, кунаклар килер микән диеп. Ягъни үзенә бер күрә калебләрне, күңелләрне якынайта торган халәт. Чөнки бу искә төшереп бабайларыбыз да шулай эшләгән бит. Бер уртага салып, шунда ашый торган ризыклары да алай бит күп булмаган бит, әмма ләкин туганлык хисе күп. Инде бүгенге көндә табак савытларыбыз да бар, Аллага шөкер, урам буйлап, авыл буйлап җыярга түгел. Ләкин алай карасак та, аның бер хикмәте булган бит. Бөтенесе шунда катнашкан. Бер-берсен белгән, бер-берсенә сәлам биргән, бер-берсенә ярдәм иткән, бер-берсенә ярдәм кулы сузган, дога алган. Моны бит инде бик бәйләнгән нәрсә. Шуңа үткәрә алсак, үткәрик, әлхәмдүлилләһ. Без бит инде моны масаюр өчен түгел, мактаныр өчен түгел, Раббыбыз Аллаһның ризалыгына ирешер өчен. Нәселләребез, балаларыбыз, оныкларыбыз күрсен бу нәрсәне. Менә шулай уздыралар бит, үткәрәләр бит диеп. Әгәр дә бер дә үтмәсә, ул күңелле түгел. Күңелле түгел, бер шыксыз булган халәт. Әмма ләкин туганнар хакын хаклау, йөрешү, аралашу, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит, әгәр дә ризыгыңның киң буласын теләсәң, гомереңнең озын, бәрәкәтле буласын теләсәң, туганнарың белән аралаш, ди. Менә шул. Туганнарыңны, якыннарыңны, күршеләреңне чакырып үткәрергә мөмкинлегең бар икән, бу бик зур нәрсә. Фарыз булып тормый. Хәлебезгә карый, кесәбезгә карый, исәнлеккә карый, чөнки ул мал да таләп итә. Исәнлек, саулык та, сәламәтлек тә кирәк, хәзерләргә кирәк, пешерергә кирәк. Әмма ләкин эшли алабыз икән, моңа иншалла рахман әҗере бар. Вәгазьләнеп, чөнки хәтерлим, менә андыйлар да, андый бабайлар да, апалар да бит ни дисәк тә сирәк. Кайвакыт әтиләр, әниләр балаларына карата шул динне, намаз тәртипләрен җиткезүгә карата салкынрак карыйлар. Янәсе, минеке ким-хур булмас, югалмас иншалла укыр диеп. Теге менә ул бабай да мәрхүм, һәрвакыт мин аны мисал итеп китерә идем, Алла Раббыбызның рәхмәте илә, исеме дә бик матур, Шәмсетдин бабай. Аш үткәрсә, елына берничә мәртәбә үткәрәләр. Теге Рамазаны булсын, Корбаны булсын, аның беренче сүзе, хәзрәт, бөтен, бөтен балалары каршында, балалары күп, оныклары күп. Хәзрәт, менә боларга сөйлә хәзер син. Намаз турында сөйлә, мәчет турында сөйлә. Валлаһи, менә шул бабайның балалары бүгенге көндә кияүләре, оныклары мәчеткә йөри. Аллага шөкер. Кемнәр сөйләмәгән, кемнәр сорамаган, җәмәгать юк, киләлми. Шуңа бу хакта онытмасак иде. Чөнки бу урын йөрәкләребезне, калебләребезне, күңелләребезне бәйли торган. Киләчәккә без балаларыбызны өйрәтеп, юл күрсәтеп калдырабыз. Чөнки әтинең, әнинең шундый йөрәгеннән бөркелгән кайнар шундый Раббыбыз Алланың рәхмәте салынган тавыш илә, хәзрәт, балаларыма шул хакта сөйләү дигәне уелып калачак. Икенче көнне бүтән вакыттан соң да хәзрәт башлап, әтиең шулай әйтә дисәң, ул оялып булса да киләчәк. Юк дип әйтмәячәк. Вакытым җитмәде дип әйтмәячәк. Чөнки башка төрле тәрбия алды. Аллаһ Тәгалә рәхмәт илә, табыннарыбыз, мәҗлесләребез шундый булса иде, шундый файдага булса иде. Гайбәт мәҗлесе булмаса иде. Хәерсез мәҗлес булмаса иде. Алай булса аның бернинди хәере юк, бәрәкәте юк. Кайбер кешеләрдән ишеткәнебез бар. Мәсәлән, мин ел саен анда бөтен туганнарны җыерып, җыеп аш үткәрәм яки анда матур итеп өстәлне тәрбия ясамасаң, бер 20 кеше чакырмасаң, нинди аш була инде ул ди. Бармы аның күләме? Менә аш дигән әйбернең формасы. Мәсәлән, аш икән ул булырга тиеш. Өстәл тулы ризык һәм 20 кеше. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте бу мөмкинлеккә карап, җаеңа карап, чөнки теге юрганыңа карап аягыңны суз дигән нәрсә бар. Әгәр син бурычка батып, бурычка батып ризык аласың икән, кесәңә туры килмәгән расходларын, чыгымнарын чыгарасың икән, бу инде мәкъбул түгел. Динебез ислам, әлхәмдүлилләһ, акыл дине, күркәмлек дине. Ягъни бу рәхәтлек алып килергә тиешле сиңа. Әгәр дә инде теге теге бабайның мәзәге кебек банан куак астында утырмыйсыз бит дип, теге бананны ашагач эче поша икән дә. Яисә теге бабайның карчык чыгар туңган майны дип, теге майны теге эри башлагач ашыйлар диеп, шул нәрсәгә кайтып кала икән, матур түгел. Алла Раббыбызның ризалыгы өчен мөмкинлек чамалап. Бәлкем аның җае бардыр, өлкәннәр мәсәлән. Бер заман мәсәлән яшьләрне җыеп, шундый аларга мәсәлән бер вәгазь нәсихәт кылу нияте белән. Ир-атлар, мәсәлән, апа, хатын-кыз туганнарыбыз, ягъни төрлечә аны эшләп була. Ләкин максатыбыз Аллаһ Раббыбызның ризалыгы һәм тәэсирле булсын. Теге корсакны бәрә-бәрә-бәрә тутырып, тагын шул таралашу гына, кирәкмәгән сүз сөйләшеп таралашу гына булмаса иде. Файдалы, мәнфәгатьле булса иде, гыйбрәт белән. Әлхәмдүлилләһ. Табынга килгән вакытта да инде чамадан чыгып, Аллаһ Азза ва Җәллә әйтә бит, Кулу ва шарабу ва ла тусрифу, ашагыз, эчегез, исраф итмәгез дип. Исрафка әйләнмичә, ягъни максуд шуңа әйләнмәсен, ризыкка кайтып калмасын. Максуд аралашуга кайтып калсын. Хәлебезне белү, дога кылу. Әлхәмдә, араны суытмау. Чөнки аралашкан туган ди бит ул. Йөрешкән туган ди. Шундый сүзләр бар. Әйе шул. Алдагы сорау, ишеткәнем бар, мулла чакырып, йортның һәр бүлмәсенә азан әйттерәләр. Бу Коръән ашын алыштыра аламы? Әлбәттә, һәрбер гамәлнең урыны башка. Мәҗлескә килгән вакытта ул ризыкка бәйләнгән, тагамга бәйләнгән, ягъни шул төрле халәт. Бу вакытта инде туганнар аралаша, сөйләшә, бергә чәй эчә тәмле иттереп. Ягъни бу үзенә күрә бер мохит. Әлбәттә, аның һәрберсенең урыны башка булып тора. Азан Раббыбыз Аллаһ Тәгаләне искә алу, зикер итү. Инде бу Аллаһ Раббыбызның бәрәкәте иңсен диеп. Әмма ләкин мәҗлескә килгән вакытта инде ул күбрәк безнең халыкка, җәмгыятькә бәйле булган нәрсә. Азанны бит инде без бозатулы кеше яшмибез, азан әйтер өчен. Азанны үзебез өйдә булабыз, хәләл җефетебез була, балалар булырга мөмкин, оныклар булырга мөмкин, ишетәләр, тыңлыйлар. Әмма ләкин инде мәҗлескә булганда инде без уйлап, санап, бусы калмасын, бусы үпкәләмәсен, теге шулай иттереп чакырабыз бит инде. Теге юлы килә алмаганын чакырабыз бит инде, Аллага шөкер. Үзе теге йөрмәгән, дәшмәгәнен дә чакырырга тырышабыз, теге Алла Раббыбызның рәхмәте булсын диеп, күршеләр калмасын диеп. Яни шул яктан чакырабыз. Ул инде башкачарак мохит. Азан әйтергә килгән кеше азан әйтә инде ул, нәсихәтен кылса да, догасын кылса да, әмма ләкин мәҗлес инде башкачарак, башка халәттә үтә. Анда малы да күбрәк кирәк, вакыты да күбрәк кирәк, энергиясе дә күбрәк кирәк, чыгымнары да башкачарак, башка төрле халәт. Шуңа инде аларны алыштыра дип теге әйтә алмыйбыз инде, андый мәкъбул түгел. Ләкин аларның һәрберсенең урыны бар һәм һәрберсе алар тормышыбызда кирәк. Менә бу һәр бүлмәгә азан әйтү дигән сүз чыннан да кызыклы булып китте. Андый гадәт бармы, практика бармы? Менә шулай, мәсәлән, бүлмәләр бар икән, фатир булсын, йорт булсын, һәр бүлмәгә азан әйтеп чыгу. Әйе, бар. Кайвакыт хәзрәт буларак чакырып, алар үтенеп, бу бүлмәдә әйтә алмассың микән? Бу безнең йокы бүлмәсе, бу безнең аш бүлмәсе. Ә безнең икенче катта балалар бүлмәсе бар, әйтә алмассың микән диеп. Бу вакытта инде без карышмыйбыз. Аллаһ Раббыбызның исеме яңгырасын, азан әйтелсен, бу файда бит. Матур иттереп азанын әйтеп, азанын әйткәннән соң да матур иттереп, менә бу азаннар бит намазга чакырылып мәчетләребездә әйтелә. Аның җавабы килеп мәчеттә намаз уку, намазга басу дип, матур гына хикмәт илә шул азанны башкаручы да матур иттереп дәгъватын да, өндәвен дә кылырга тиешле. Әлхәмдүлилләһ, иншалла, бәрәкәт бит бар нәрсәдә. Юк диеп кешенең күңелен кисәргә түгел, начар нәрсә түгел, начар эш түгел бит. Күбрәк яңгырасын, күбрәк әйтелсен. Кайвакыт теге ашларда тәкбирләрен дә әйтеп җибәрәбез, хәтта корбан булмаса да уянып китә кеше. Уянып китә дә имамга ияреп тәкбирләр әйтә башлый. Ул тәкбирдә бит тәхлиле дә бар аның. Бәлкем ул гомерендә бер тапкыр да әйтә алмагандыр, әмма ләкин шунда ияреп әйтә бит. Шуңа инде без бу нәрсәләргә киңрәк итеп карыйк. Намазга гына бәйләп калдырмыйк. Ә ул намазга гына әйтелә бит, нинди нәрсә инде ул диеп. Тар, тар, тар калдырмыйк. Әлхәмдүлилләһ, динебез ислам шундый киң, шундый фазыйләтле, зәвыклы, хәерле, тормышыбызның бөтен ягын карый, бөтен ягыннан файда китерә. Амин. Шулай булсын да инде, хәзрәт, алдагы сорау. Өстәл артында коелган ипи балчыгын ташларга ярыймы? Яки алай эшләп, менә үз бәхетеңне, бәрәкәтеңне югалтырга мөмкинме? Әйтәләр бит инде элек, теге ашап бетер, бәхетең кала дип. Һәм инде идәнгә төшеп киткән шул ипи балчыклары белән нәрсә эшләргә? Әгәр дә без ашап утырган бүлмә, бүлмә, мәсәлән, пак икән, төште икән, динебез, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм эреп кабырга өйрәткән бит. Эре дә кап та җибәр. Әйе, ризыкның, каршыбыздагы ризыкның кай җирендә бәрәкәт икәнен без белмибез. Шуңа да, әлхәмдүлилләһ, диккать илә бисмиллаһны әйтеп, шул уң кулың белән, тәти кулың белән шул ризыкны ашау, ашап бетерү, исраф калдырмау динебезнең, әлхәмдүлилләһ, күркәм булган чакыру әдәпләреннән булып тора. Шулай ук төште икән, ризык кисәге төште икән, шайтанга калдырма, калдырма дигән Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бисмиллаһны әйт, кара да, нәҗесләнмәгән икән, буялмаган икән, әлхәмдүлилләһи раббил куллан, ризыклан, анардан нәрсә юк. Әлхәмдүлилләһ, бу динебезнең асылы булып тора, ризыктан өстен булып булмый. Икмәккә килгән вакытта да икмәкнең кадере, шулай ук хәдисләр, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләре килә бу хакта. Мәсәлән, икмәкнең өстенә әйбер куелмый дигән хәдисләр бар. Иллә фәкать, мәсәлән, фикъ китапларында тоз куйсак, тоз, тоз куелырга мөмкин дигән урыннар бар. Шуңа кадер вә хөрмәт ипигә, икмәккә, ризыкка. Алла Раббыбызның бу рәхмәте ризык, ризык Раббыбыз Аллаһтан. Шуңа да Аллаһ Тәгалә каршында ашаны ашап, ризыкланып, әлхәмдүлилләһ шөкер дип әйткән кеше бик зур дәрәҗәдә. Аллаһ Тәгалә разый ул колыннан. Ул колыннан риза, чөнки ул шөкер итә, исраф итми, ташламый. Әгәр дә инде ул балаларың утыра, гаиләң утыра, төште икән, алдың, аттың икән, бер нәрсә карамыйча, чүп, чүп савытына ыргыттың икән, балалардан нәрсә көтелә? Кайвакыт бит инде күрәбез, шундый, шундый вакытлар да булды, тешләгән тулы бер ипи, ипине ата ыргыта, ризыкны ата ыргыта, бәреп ташлый. Менә бу нәрсә инде исраф һич тә, һич тә динебезгә туры килмәгән нәрсә, әдәпкә туры килмәгән нәрсә. Ризык Раббыбыз Аллаһтан. Ансат кына уйлама, мин кибеттән барам да алам диеп. Раббыбыз Аллаһ кисеп куйса кибеттә булмаса кайдан аласың? Кибеткә барырга мөмкинлегең булмаса нәрсә эшлисең? Табының тулы ризык булыр, ашый алмасаң, нәрсә эшли алырсың? Шуңа Аллаһ Тәгалә Ар-Раззак, ризык бирүче. Без бәндәләренә ризык бирә, нигъмәт әйли. Шуңа да ризыкның кадерен белеп, ипиләрнең кадерен белеп, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Менә сез ипи өстенә тоз куярга дигәч, искә төште, ашларда гадәттә тоз куеп чыгалар. Бигрәк тә бөт җыеп бөтенесен имам алдына җыялар да, анысын тараталар. Бу гадәт каян чыккан, аның асылы, ул тозны алыштырып буламы? Су белән бәлки яки тагын нәрсә белән? Алыштырып буладыр. Бу хакта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән ялгышмасам ике хадис бар диеп укыган идем, күргән идем. Тоз белән кабып башлау. Халкыбызда да элек бар бит. Мунчадан кайткан вакытта әтиләр, әниләр әйтә иделәр, балам бар тоз кап диеп. Мунчадан кайткач тоз кабып куя идек. Шулай ук инде безнең җирлектә дә имам каршында тоз тора. Аны инде халык Ясин тозы дип әйтә. Нинди сүрә укылса да Ясин тозы диеп. Шуннан соң догалар кылып бетергәч инде имам кабып куя бер бер бөртек һәм шулай уң яктан китә, шул тоздан кабып чыгалар. Иншалла Рахман бәрәкәте бар. Чөнки тоз белән кабып башлагыз дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә туры килгән нәрсә. Бу ниндидер уйдырма түгел, уйлап табылган нәрсә түгел, иншалла, шәригатькә туры килгән күркәм булган гадәтләребезнең берсе. Амин, җавабысын да инде иншалла. Алдагы сорау, йортка шатлык килгәндә еш кына нәзер әйтәләр. Йортка дип әйткәндә, инде йорт әһелләренә дип әйтик инде. Нәзерне үти алмаган очракта нәрсә эшләргә? Нәзер мәсьәләсенә килгән вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, нәзер ул саранның малын чыгару дип әйтте. Гомумән, нәзерләргә килгән вакытта игътибарлы булырга кирәк. Уңга-суңга нәзерне чәчәргә түгел. Аннары бер заман исләренә төшә, берәр нәрсә тормышларында, хәятләрендә мәшәкать тугач, нәзерем тотты, алай булды, болай булды, үтәмәдем бит Аллаһ каршында хөкемне дип, адәм баласы арлы бәрелә, монда бәрелә. Әлбәттә, Алла Раббыбызның рәхмәте илә бер хәер максутларыбызга ирешсәк, И Раббым Аллам, корбанымны чалыр идем, шуны эшләр идем, шуны бирер идем дип кеше ниятли икән, максутына, теләгенә ирешә икән, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ул нәзерен кылырга тиешле. Ә инде бер шатлыкка ирешкән вакытта, бу вакытта инде шөкрана кылу урынлырак дип беләм. Шөкер итү. Шөкер итеп, син, мәсәлән, сарыгыңны чал. Шөкер итеп, син, мәсәлән, садака бир. Я Раббым, Аллам, бу нигъмәтләреңә шөкер итеп дип. Кеше әүвәлән, мәсәлән, авырап китте. Я Раббым, Аллам, савыксам, терелсәм иде диеп, шуны-шуны эшләр идем диеп нәзер әйтә. Әлхәмдүлилләһ, бу җаиз, динебездә туры килә. Кайберләр аны кире какса да. Шуннан соң инде син савыктың, терелдең, нәзереңне үтәргә тиешлесең. Нәзереңне башкарырга тиешлесең. Әгәр дә инде син, әлхәмдүлилләһ, иң яхшысы, бернинди шарт куймыйча, Раббыбыз Аллаһка тәвәккәл кылып, нигъмәтләреңә шөкрана кылып, шул шул ризыктан чыгарсаң, корбаның эшләсәң, башкасын эшләсәң. Аның икенче ягы бар тагын. Нәзер бит инде ул, нәзер әйтсәң, Аллаһ юлында китергә тиешле. Син үзең, гаиләң, балаларың, оныкларың, әтиләрең, әниләрең, әбиләрең, бабаларың, ничек фитра садакасын беләбез бит инде, кемгә тапшырырга ярамый. Шулай ук без ул ризыктан кулланмаска тиешлебез бит, ул ягы да бар. Әгәр дә син аны ялгыш ашасаң, син өлешен, садакасын чыгарырга тиешлесең. Нәзер әйттең икән, ул Аллаһ юлында китергә тиешле. Ул ягын да онытмаска тиешле. Әйе. Шуның өчен инде хәерлерәк, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, Алла Раббыбызның рәхмәте илә нигъмәтләргә шөкрана кылу. Нәзер эшләсәк тә, бу гыйбадәт. Аллаһ Коръәни Кәримендә дә алар вәгъдәләрендә торырлар, шөкер итәрләр, нәзерләрен үтәрләр дип Аллаһ Газзә вә Җәллә әйтә. Шуңа да, әлхәмдүлилләһ, нәзер әйттек икән, Әгәр дә ул динебезгә, шәригатебезгә хилаф, каршы түгел икән, туры килә икән, без аны эшләргә, үтәргә тиешлебез. Әгәр дингә туры килми икән, без аны эшләргә тиеш түгелбез. Менә шул. Гомумән, инде белергә кирәк тә безгә менә нәзер әйткәндә нәрсә турында без нәзер әйтәбез теге, чөнки чыннан да шәригатькә муафик булмаган әйберне Аллаһтан да сорап булмый бит инде бер караганда. Ә син монда әле шуны Аллаһка үтим дип. Әйе шул. Аннан соң ишеткәнем бар, хәзрәт, икенче әйбер, фарыз булган, болай да кеше өстендә фарыз булган әйберләрне үти башлыйм дип нәзер әйтеп булмый, чөнки ул сиңа болай да фарыз дип аңлатып китсәгез иде. Ул мәсьәлә четерекле мәсьәлә. Бик тә. Бик тә четерекле мәсьәлә. Мәсәлән, аңа фарыз, намаз уку фарыз. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә уразасын тоту фарыз. Бай икән зәкятын түләү фарыз, хаҗын кылу фарыз. Ләкин кайвакыт кеше үти алмый. Фарыз бит, ләкин үти алмый. Кеше кайвакыт нәзер әйтә, Я Раббым Аллам, шул шуны эшләсәм, намазга басыр идем, шуны эшләсәм, гыйбадәт кылыр идем диеп. Һәм кайвакыт шул эшләрен башкарганнан соң намазга да баса, гыйбадәт тә кыла. Монда инде кырт кисеп бу кешегә бәрелеп булмый, чөнки һәрбер кешенең ситуациясе, хәле-әхвәле төрлечә. Без инде без аңа аңлатырга, төшендерергә тиешлебез. Адәм баласы кабул итә икән, төшенеп, аңлап, фарызларны үти башлый икән, бик яхшы, бик әйбәт. Әмма ләкин кайвакыт бу кешегә бу нәзере, бу халәте Аллаһы Тәгалә кушканын үтәргә сәбәп булырга мөмкин. Аллаһы Тәгалә тыйганнан тыелырга сәбәп булырга мөмкин. Шуның сәбәпле. Шуның өчен инде капыл бәрелеп, кешегә инде каты килеп булмый бу мәсьәләдә. Кешенең хәлен белергә кирәк, халәтен, аның психологик халәте ничек, аның ситуациясе ничек, бөтенесен дә бер төрле инде, бер төрле инде рәвештә бер калыпка салып булмый. Шуңа инде хикмәт дигән нәрсә динебездә бар. Хәзрәт кеше, имам кеше, дәгъватлы кеше инде хикмәт илә бу мәсьәләгә килергә тиешле. Чамалап әйткән сүзе илә ул начаррак эшләмәс микән? Аның бу биргән киңәшләре тагын да хәерсезгә алып бармас микән? Шуңа әлхәмдә, әгәр дә ул күрә икән, бу кешегә, бу кешегә бәлкем сәбәп булыр, гамәлле булырга, Аллаһның фарызларын үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга, бәлкем бер төрле инде бер сәбәп булыр. Алай да булырга мөмкин. Шуңа бу бик четерекле нәрсә. Әйе шул. Алдагы сорау, мин бик начар йоклыйм. Бөтенләй йокламыйм дип әйтергә дә була. Төшемдә мин мәчеткә йокларга йөгердем һәм хәзер анда гына йоклаячакмын дидем. Мондый очракта миңа мәчеттә йокларга мөмкинме? Төшендә күргән бит. Төшендә күргән, йоклаган инде ул. Алла Раббының рәхмәте илә. Бу да хикмәт. Бәлкем теге теге кызык та әйтәләр бит. Төшнең үзенә караганда аның юравы куркынычрак дип дигән шундый сүзләр дә бар бит инде. Кем юрый бит әле, ничек юрыйсың? Кем әйтә? Әмма ләкин инде йокы нигъмәт, без беләбез, Аллаһ тарафыннан бирелгән кече үлем дип тә атала. Йокысыз эш харап. Нинди генә шәп кроватьта ятсаң да, йоклый алмыйсың, боргаланып чыгасың икән, ул бик кем ул төн арты төн кабатлана икән, әйе, әлбәттә, ул кешенең хәлен аңлап була. Теге тавык төшенә тары керә ди. Әлбәттә, аның инде төшенә дә йокы керергә һич таптырырга түгел. Әмма ләкин инде мәчетләр бит без беләбез гыйбадәт урыннары. Намаз, гамәл йортлары. Шуңа инде, әгәр дә без анда йокларга йөри торган булсак, ул килешеп бетмәгән, күркәм, күркәм булмаган гамәлләрдән булыр иде. Инде бу кардәшебезнең бу төше дә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә, ничек бу кешегә йокы тәмле булган төсле, иң тәмле, иң теләгән нәрсә аның төшенә керде, Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә дөньяда хәяттә иң тәмле булган намазларны Аллаһ йорты мәчетләрдә уку дигән ишарә дип мин аны кабул итәм бу төшне. Аллаһы Тәгалә бу кардәшебезгә шулай мәчетләрдә булып, иншалла, намазлар укып тәмләп, һәм дә иншалла аның сәбәпле иң тәмле, хәер, файдалы, күркәм, матур төшләр илә йоклар, йокылар күрергә, йокларга, ял итергә, тәненә файда алырга насыйп әйләсә иде. Амин. Менә сез әйттегез бит, йокы ул үлемнең бер өлеше дип, яки аны әйтәләр бит инде абыйсы яки энекәше дип тә әйтәләр. Бер караганда, әгәр дә кешенең намазы шулай ук бер кечкенә генә үлем, ягъни үлем вакытында кеше дөньядан аерылып тора. Намаз вакытында да кеше шушы дөньядан аерылып тора. Менә без инде төшне шулай да йөри алабыз. Син, син йокы да бу дөньядан аерып тора сине. Ә мәчеттә нәрсә аерып тора безне мәчеттә дөньядан? Мәчеттә безне аерып тора намаз. Өйдә дә аерып тора ул безне дип әйтик инде, ләкин менә сиңа нәкъ менә мәчеттә укырга насыйп, иншалла. Инде монда инде теге намек белән генә түгел, төртеп күрсәткәннәр дип әйтик. Ну, шулай, шулай дип без аны кабул да итәбез инде. Иншалла шулай булсын да. Алдагы сорау бәдрәф белән юыну урыны янәшә булганда, тәһарәт вакытында бисмилләһ дип әйтү кирәк түгел дип әйтәләр. Дөресе ничек була икән? Әгәр дә инде бу бергә икән, аерым түгел икән, инде унитазы шунда тора икән, хаҗәтләрне башкара торган урын, бу инде ул хөкемнән чыга. Бу вакытта инде без андый урыннарда Аллаһның исемен искә ала алмыйбыз, зикер итә алмыйбыз, бисмиллаһ кәлимәсен әйтә алмыйбыз. Бу вакытта инде безнең ул ният. Башта иң әүвәлән бисмиллаһны әйтеп, ниятләп ишеген аз көнчә кереп була. Чөнки аның догасы да бар. Раббым Аллам, сиңа сыгынам. Ана шайтанның, ата шайтанның зарарыннан дигән, инде без беләбез догаларны, мәзкур догаларны да. Бисмиллаһны әйтеп, шулай итеп Раббың Аллага тапшырылып, шулай кереп була. Әгәр дә инде анан оныттың икән, йөрәгеңнән ниятләп куй. Чөнки мөселманның нияте гамәленә караганда хәерлерәк дип Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Йөрәгеңнән ниятлә, йөрәгеңдә ул ният бар, тәһарәтеңне аласың, иншалла шуңа карата әҗерен дә, савабын да аласың. Әмма ләкин андый урын икән, мунча кебек икән, шундый урыны бар икән, шундый хаҗәтләрне үти торган, ул вакытта инде Аллаһны искә алырга кирәкми, чөнки ул харам, тыелган гамәлләрдән. Кадерсезләү булып тора Аллаһның исемен. Димәк, инде, мәсәлән, кем дә кем үзенә киләчәктә шәхси йорт сала икән, бездән киңәш, тәһарәт ала торган җирне аерым, бәдрәфне аерым ясау. Һәм инде бу очракта теләсәң зикереңне дә әйтә аласың, ни вакытта тәһарәт алган вакытында бисмилла. Уңай була ала, дөрес. Иншалла шулай булсын да инде. Шундый сорау, хатын-кызларга гына ахшамнан соң йортыннан чыгарга киңәш итмиләрме яки шулай ук ир-атларга да бу мәсьәлә кагыламы диелгән? Иң әүвәлән без моны балаларга кагылган дип беләбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кояш баю белән, төн җәелә башлавы белән балаларыгызны урамда калдырмагыз дип әйтте Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Чөнки шайтанның гаскәре тарала, шайтанның яманлыгы тарала башлады дип башлый ул вакытта дип әйтте. Инде гүзәл затларыбызга килгән вакытта, алар безнең гүзәл затларыбыз, затлы булган затларыбыз. Инде әлбәттә, бернинди хаҗәтсез төнлә караңгыда урамда йөрү килешеп бетмәгән нәрсә инде. Чөнки иң әүвәлән бу без инде ошбу әлхәмдүлиллә нәфис затларыбызны хөрмәт йөзеннән, саклау йөзеннән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Куллукум раин ва куллукум мәс'улун ган раиятихи, һәрберегез көтүче, көтүегездән җавап бирәсез, диеп. Шуңа әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, апалар, сеңелләр, кыз балаларыбыз булсын, инде әлбәттә, Аллаһка ышанган, кыйбла әһелләренең, мөэмин мөселманнарның эчләре поша бит инде. Теге начарлык теләп түгел, чөнки җир йөзендә шулай ук иң куркынычы аның адәми шайтаннар. Адәми шайтан яныннан мондый шайтан үзе куркып кача, мин Раббым Аллаһтан куркам, синең янда бара алмыйм, ди. Ягъни шул күзлектән каралган нәрсә. Фетнә, бер хәерсезлек килеп чыкмасын дип. Әмма ләкин зарурият бар икән, әгәр дә мөмкинлек туа икән, теге бөтенләй инде ниндидер тыюлар юк икән, фетнә күренми икән, уңайсызлык күренми икән, хаҗәт булган вакытта инде хатын-кыз да чыга ала хаҗәте артыннан, шул ук кибетү булсын, инде даруханәгә бару булсын, Шулай ук туганның, якыннарының барып хәлен белү булсын, булсын. Шулай ук ир-атлар да, өлкән кешеләр дә. Һәрберебез инде. Теге төн бит инде төн, караңгы караңгы. Чыккан вакытта чамалап чыгабыз бит инде. Ишекләребезне дә бикләп ятабыз, тикмәгә генә түгел бит. Шуңа Фәләкне укыйбыз, Нәсне укыйбыз, анда да бит инде караңгылык турында Аллаһы Тәгаләгә сыгынам диеп, караңгыдан, караңгылыкның, караңгылыкта булган зарардан, без күрмәгән нәрсәләрдән шундыйрак. Чөнки караңгысында төрле кеше йөри, яхшы ният белән дә йөри, начар ният белән дә йөри. Шуңа әлхәмдүлилләһи раббил галәмин хикмәт илә бу мәсьәләгә карыйбыз. Инде, мәсәлән, әгәр дә хатын-кызларның бер кай чыгасы килсә, мәхрәм белән, ире белән, улы белән чыга аладыр бит инде, иншалла. Әлбәттә, чыга ала. Әлбәттә, чыга ала. Мәсәлән, ул хаҗга да бара ала. Изгелекләрен дә, гомрәсен дә кыла ала, янында мәхрәм бар икән инде, монда инде бөтенләй сорау юк. Сорау да юк. Инде, ә инде төрле хаҗәтләр бар икән, мәсәлән, ерак сәфәр түгел икән, шулай ук мәхрәмсез дә чыга ала. Ситуация карый инде ул. Хәзрәт, ике шундый бер сорау калды минем башымда, ләкин вакытым чыгып килә. Биреп, башлап, иншалла, менә кызыктырып сезне, Инде, Ленар, менә әле мин сиңа сөйләп бетермәдем, тагын бер тапшыруыңа килермен әле дип, шундый бер сүз, сүз булсын өчен без бер сорау бирим әле. 30-40 яшьтә дә кияүдә булмау ничек аңлатыла? Бу язмышмы? Кайбер кеше өйләнмичә, кияүгә чыкмыйча кала гомумән. Димәк, бөтен кеше дә парлы булып тумыймыни дөньяга дигән менә шундый кызыклы сорау. Нибары 3-4 минут вакыт калды. Менә кыскача гына экскурс, Аннан соң бүтән бер тапшыруда бәлки бу сорауны төгәлләп бетерербез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм өммәтенә гаилә корыгыз, өйләнешегез, балаларыгыз ишле булсын. Кыямәт көндә өммәтемнең күплеге, зурлыгы белән горурланырмын дип әйтте. Шуңа Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бу сөннәте булып тора. Сөннәте булып тора. Һәм дә инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм орышты, мәсәлән, ниндидер сәбәп илә гаилә кормаган сахабаларын. Берсе әйтте, мин, ди, төнлә йокламыйм, һәрвакыт намаз укыйм, берсе әйтте, мин һәрвакыт ураза тотам, берсе инде аларны уздырып, мин бервакытта да өйләнмим, дип әйтте. Ягъни өйләнми дә инде, үз ягын карап, гамәлдә, гыйбадәттә булып, тормышымны дәвам итәм, дип. Әмма ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм, мин төнлә ял да итәм, намаз да укыйм, көндез ураза да тотам, ял да итәм көндезләрен, диеп, Һәм мин өйләнәм, гаилә корам, һәм никах минем юлым, һәм кем анардан баш тарта, миннән түгел, бездән түгел, дигән сүзләрен әйтте. Шуңа өйләнү инде сөннәт булып тора. Әлбәттә, аның инде сәбәпләре дә булырга мөмкин кеше өйләнмәскә. Авыру да булырга мөмкин, башка яклары да булырга мөмкин. Кемгәдер ул өйләнү фарыз булып тора, кемгәдер ваҗиб булып тора, кемгәдер сөннәт булып тора, кемгәдер мөстәхәб булып тора, кемгәдер мәкруһ, кемгәдер харам бәлкем. Чөнки һәрбер кешенең үз халәте. Гаиләсен карый аламы, юкмы, алаймы, золым итмиме, начарлык кылмыймы диеп. Әмма ләкин кызганыч, менә бу тенденция 30-40, аның ары да китә, аннары инде аның яме дә китә, матурлыгы да китә, еш таралган. Бигрәк тә моның асылында ята карьера дөнья дип адәм баласы. Аллаһ Аза вә Җәллә нәфис затларыбызга әни булуны әмер иткән. Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә ир-атларыбызга әти булуны әмер иткән. Җаваплыктан качу, үземә генә карау, карьера, эшлим, пока булдырыйм, фатырым, фатирым булсын, йортым булсын, фәлән булсын, тегән булсын, анда карый тормыш та узып киткән. Бөтен кеше карьера дип югарыны карый, ә карьера ул карьер булып чыга да, бата да. Карьер булып, карьер булып чыга да, бата да, аннары соң мәшәкать китә. Аннары 30-40-ка җиткәч, бала табуы, ай-һай. Бала табу, ай-һай, тәрбияләү, аны күтәрү, әлхәмдүлилләһ, башкасы, башкасы, башкасы. Ягъни бу бик күп хәерсез нәрсәләргә ача. Ярый әле ул шундый ситуация булып бер нәрсәгә бәйләнмәгән булса. Әмма ләкин бүгенге көндә беләбез бит, феминизм дигән нәрсәләр бар. Кызганыч, кайвакыт ишетәбез, намаз укый торган кызларыбыздан да нигә миңа ул алай да була бит ул диеп, мин үземә карый алам, эшлим, хезмәт итәм бит, нәрсәгә ул миңа дип, гаилә дип әйтүче дә бар. Ягъни моның инде сәбәпләре күп булырга мөмкин. Әмма ләкин динебез ислам гаилә корырга итә, чакыра һәм бу нәрсә бирелергә тиешле. Шуңа бу гаиләдә дә бу нәрсә өйрәтергә тиешле. Һәр нәрсәнең вакыты бар, һәр нәрсәнең урыны бар, дөрес итеп файдаланырга бирелергә тиешле. Хәзрәт, алайса миннән бер кыска сорау, сездән бер төгәл җавап. Бөтен кеше дә бу дөньяга парлы булып яратылмаганмыни дигәнгә, Аллаһ Тәгаләнең бит аяте бар, Ва халакнакум әзваҗа. Мин сезне парлы-парлы итеп яраттым. Шулай дип җавап кайтара аласызмы? Юк, бөтен кеше парлы, без аны табып кына бетерә алмыйбыз дип. Әллә нәрсә дип җавап кайтарып буламы? Алла Раббыбызның тәкъдире язылган, иншалла рахман, һәрберебезнең пары булыр, иншалла. Бәлкем бу дөньяда насыйп булмаса, Аллаһ Газзә вә Җәллә иман илә бу дөньядан узып, ахирәттә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Инде әйткәнемчә, гаилә темасына кереп китсәк, анда инде бик озаклап, тәмләп сөйләшеп утырып була. Парсызлар мәсьәләсен, парлар мәсьәләсен. Насыйп булсын, алдагы очрашулар. Без сезне көтеп калабыз. Инде кызыксындырганбыз дип уйлыйм, шушы соңгы сорау белән дә көтеп калабыз сезне, иншалла. Хөрмәтле тамашачыларыбызга да исләренә төшерим. Бүген бездә кунакта Татарстан мөфтиенең мөхтәсибләр белән эшләү буенча урынбасары, шулай ук Казаныбызның Кабан арты мәчете имам хатыйбы Равил хәзрәт Зөфәров иде. Равил хәзрәт, чыннан да, бик зур рәхмәт инде җавапларыгыз өчен. Үзебезгә дә, тамашачыларыбызга да файда насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә сезгә тагын да гыйлемнәрегезне арттырырга вә менә безнең аркылы булса да инде зәкят чыгарырга шушы гыйлемнәргә насыйп булсын. Көтеп калабыз сезне алдагы тапшыруларда. Бүген саубуллашабыз. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Алейкум сәлам, Алланың рәхмәте яусын. Сөйләгәненә, тыңлаганына караганда файдасы күбрәк булсын. Амин, Зур шулай булсын. рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда Имам Насыйров тапшыруы иде. Ни кызганыч, вакытыбыз чыкты. Әлбәттә, сорауларыгыз калган булса, шушы бүгенге тапшыру вакытында сорауларыгыз туган булса, аларны юллый аласыз. Иншалла, барысын да җиткерербез. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.